Я открываю приложение, то есть нажимаю проверить глюкозу. Прикладываю к датчику, и он показывает уровень глюкозы в крови. Шикер ауруы 11 яшлык Раянада 2 ел элек ашыклана. Шук бала хәлсезләнеп кала, оңа диабетның беренче түре диагнозын куялар. Бүген ул үзіне үзі инсулин да қуады, мақсус жайланма ярдәмендә қуанындағы шикерні дә күніне 70 тапқыр тикшере. Бір ел элек бармақны тиш мишегіне қуан анализын белгілей тұрған датчик алғаннар. Ул иң башына қойыла. При помощи датчика. Датчик ярдәмендә қандагы үзгәрешләрне даими күзәтеп торып була. Шикер артканмы, кимегәнме, барсы да беленә. Бармакларында тишәсе юк. Бер датчик 14 көнгә җитә. Аена 2 кирәк дигән сүз. Махсус җайланманы сатып алу 10 мең сумга төшә. Раянының әнисе үз акчасын тота, чөнки заманча датчик бушлай бирелүче медицина эшләнмәләренең федераль исемлегендә юк. Бу көннән соң инде минем бер көндә тыныч булганым юк. Бала да кайбер вакытта бик каты кайгырып, елап та ала инде. Ора бик каты. Күзен жыйыру, аңны югалту, хәтта комага китү. Кандагы шикерне даими тикшерип тормасаң, шундый куркыныч бар. Бу үлемгә дә китерергә мөмкин. Бүген Татарстанда диабетның беренче төре белән 1,5 бала авырый. Они обеспечиваются препаратами инсулина. Бу балалар бушлай инсулин белән тәэмин ителә. Кандагы шикерне тикшерип торыр өчен дә һәммәсенең глюкометры бар. Ул да бушлай бирелә. Тик ул кан анализын бармагын тишеп ала торган. Ауру балаларның бармагын көненә 20 тапкыр тишергә туры килә. Башка төбәкләрдә бармагны тишми торган заманча датчикны бушлай бирүләрен белеп, Татарстандагы ата-аналар ярдәм сорап республика прокуратурасына мөрәҗәгать иткән. Анда хәбәр итүләренчә, күзәтү органына ноябрь аенда гына 115 гариза килә. Тикшерү эшләре әле бара. Ни өчен шикәр авыруы булган балаларга датчикларны бушлай бирмиләр? Бу сорауны без Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгына юлладык. Ташламага ия булган әлеге категория гражданнарына кандагы глюкоза күләмен тикшереп тору өчен материаллар белән тәэмин итү мәсьәләсе хәзерге вакытта федераль дәрәҗәдә хәл ителә. Төбәкләрдә шул исәптән Татарстанда моңа ничә кеше мохтаҗ, бу турдагы мәгълүмат федераль үзәккә җибәрелде. Шул ук вакытта Россия һәм Татарстан сәламәтлек саклау министрлыклары фикере төрле. Мәскәүдәге ведомствода кандагы шикәр күләмен ачыклаучы җайланмалар өчен акчаны җирле бюджеттан бүлеп бирергә хокуклы дип әйттеләр. Россия төбәкләре хакимияте үз казнасы исәбенә өстәмә социаль ярдәм күрсәтә ала. Халыкны федераль исемлектә булмаган медицина эшләнмәләре белән тәэмин итү турындагы карарны төбәкнең дәүләт хакимияте органнары мөстәкыйль кабул итәргә хокуклы. Мондый вакаләттән илнең берничә төбәге инде файдаланган. Брянский, Свердловский, Түбән Новгород, Белгород өлкәләре, Краснодар крае һәм Дагыстан Республикасы шикәр авыруы булган балаларны канны тикшереп торучы җайланма белән бушлай тәэмин итә. Мәскәү өлкәсендә һәм Санкт-Петербургта федераль исемлеккә кирәкле үзгәрешләр кертү өчен документ әзерлиләр. Без бүген Свердловский өлкәсе сәламәтлек саклау министрлыгы белән элемтәгә кердек. Биредә диабет диагнозы булган 1700-дән артык бала яши. Төбәк хакимияте аларны кан тикшерә торган махсус жайланма белән бушлай тәэмин итү өчен 100 миллион сум акча бүлеп биргән. Надо рассматривать этот вопрос, да? Бу мәсьәләне өйрәнергә кирәк, бюджетны карарга. Шикәр авырулы инвалид балалар проблемасын федераль үзәк хәл итәргә тиеш. Без заманча датчикларны бушлай медицина җайланмалары исемлегенә кертүнә, яисә аларны социаль иминият фонды хисабына алуны сорыйбыз. Бу мәсьәләне закон нигезендә хәл итү өчен ата-аналар депутатларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Дәүләт советына хат әзерли башлаганнар инде. Алия Хәйретдинова, Алмаз Зыядинов, Яңа Гасыр каналы.